Эфирда Татарстанның күн шығыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Ширкеләрдән дә явызрак, гади кайын әлмәтләргә зур проблемалар тудыра. Агач ботакларынан фатирга кандала керә, бөҗәкләр төннәрен йокларга бирми. Нинди чаралар күреләчәк? Билем алуга юллар ачык һәм куркынычсыз. Зәйдә мәктәп автобусларының торышын тикшерделәр. Машиналар яңа уку елына әзерме? Яңа асфальт һәм яңа урам җиһазлары. Гагарин урамындагы 13-нче йорт ишек алдында күршеләр бәйрәме узды. Кандалалар Заслонов урамындагы 6-нчы йортта яшәүчеләрнең тәмам тынычлыгын җуйган. Милекчеләр сүзләренчә, аларны бетергә бер нәрсә дә ярдәм итми. Бөҗәкләр торакка каеннар аша тәрәзәләрдән керә һәм ширкеләрдән дә зәһәрәк тишли. Йортта яшәүчеләрнең берсенә 93 яшь, ханым сугыш ветераны һәм тыл хезмәтчәне. Пенсионер тыныч йоклый алмый. Бөҗәкләр аңа төннәрен һөҗүм итә. Хуҗабикәләр проблема белән ничек көрәшә һәм хакимият вәкилләре нинди чаралар күрә? 93 года! Только в жизни первый раз я вижу такую гадость. Сугыш ветераны һәм тыл хезмәтчәне Гайша Минхаҗетдинованы җәй буе каенда яшәүче кандалалар борчый. Нәкъ менә әлеге агачлар аның фатиры янында үсә. Ботаклар тәрәзәләргә кадәр җитә. Шуңа да бөҗәкләр каршылыксыз йортка үтеп керә. Кызы Светлана Долгова белән алар Заслонов урамындагы 6-нчы йортта 2 ел яшиләр. Һәм шушы вакыт эчендә проблема һаман хәл ителми. Вот сидит вот в углу. Вот один сидит. Гайша Габдрахман кызына 93 яшь, пенсионер күз яшьләрен тыя алмый. Бөҗәкләр тешләгәннән соң төне буе кашнып чыга. Светланага еш кына тәрәзәләрне һәм балконны юарга, бөтен җирне кырткычлардан махсус чаралар белән эшкәртергә туры килә. Аның берсе якынча 100 сум тәшкил итә. Тик мондый шартларда инсектицидлар да тиз бетә. Хуҗабикә коммуналь хезмәтләрдән йорт янында үсүче 2 каенны яки аларның ботакларын булса да кисүне сораган. Идарәче компанияга проблеманы җиткергәннән соң 1 ел үтә. Тик чаралар гына күрүче юк. Роспотребнадзор мәгълүматы буенча кандалалар чиста урыннарда да яшәргә мөмкин. Паразитлар йокы урыннарын ярата, төннәрен генә ауга чыга. Алар бер фатир белән генә шикләнмичә, бөтен йорт буенча да үрчергә мөмкин. Экологлар сүзләренчә, агач авария хәлендә булса гына аны тулысынча кисәргә мөмкин. Тик каеннар куркыныч тудырмый ди белгечләр. Проблеманы үсеш департаменты хәл итәчәк. Ботакларны шушы атнада кисәргә вәгъдә бирделәр. Ботакларсыз бөҗәкләр дә фатирга керә алмаячак. Халык мондый чаралар проблеманы хәл итәр дигән өметтә кала. Татарстанда язгы җәйге чор башыннан урман янгыннары теркәлмәгән. 6 районда гомуми мәйданы 16,4 гектар булган ачык территориядә коры үлән һәм чүп-чар януның 800 очрагы ачыкланган. Әлмәт районында шундый 65 очрак теркәлгән. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе башлыгы Рафис Хабибуллин республика янгын куркынычлы сезонына багышланган брифинг вакытында сөйләде. Аның сүзләренчә, коры үлән яну турындагы хәбәрләрне тикшерү нәтиҗәсендә 71 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Табигать янгыннары куркынычлы янаган 116 торак пункт исәпкә алынган. Патрульлек итү нәтиҗәсендә 1821 коры үлән һәм чүп-чар яну булдырылмый калган. Аномаль истелек сәбәпле янгын куркынычлы 21 августка кадәр сакланачак. Моңа кадәр республикада Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан кертелгән чикләүләр дәвам итә. Халыкка урманнарга кергән территориядә транспорт чаралары белән хәрәкәт итәргә һәм кайбер төр эшләр башкару тыела. Урманнардан файдалану буенча законлы эшчәнлек алып баручы затлар өчен үтәле йөрү искәрмә булып тора. Әлеге кагыйдәләр республиканың барлык урман фонды җирләренә кагыла. Билемгә юл мәктәп автобусынан башлана. Транспортның торышы учреждениеләрнекенә караганда да мөһим мәсьәлә, чөнки балаларның куркынычсызлыгы барыннан да югары. Зәй районында мәктәп автобусларын тикшерделәр. Транспорт йөртүче нәрсәне һәрвакыт истә тота, Адилә Борһанова белә. Яңа уку елы башланыр алдыннан махсус комиссия мәктәп автобусларының торышын тикшерә. Районда 21 автобус маршруты оештырылган. Алар кече авылларда яшәүче 500-гә якын укучы баланы якын тирәдәге мәктәпләргә йөртәләр. Башкарма комитет җитәкчесе Милгалиев һәркайсы янында туктап мәктәп директорының хисабын тыңлый, автобус йөртүчеләре белән аралаша. Сколько у нас детей перевозят? 12 детей перевозим, и Меджибаш Шипки. Автобус йөртүчеләрнең һәркайсы балалар гомере өчен җаваплы, шуңа да бу эштә тәҗрибәле шоферлар хезмәт куя. Николай Лагиенко югары мәгълүм Сармашбаш маршрутында күп еллар эшли, юлга дагасыз чыкмыйм ди. 50 елга якын машина йөртү стажы булган Гомәр Нигъматуллин да эшенә бик җаваплы карый, һәр бала аерым игътибар сорый ди ул. Автобуслар тәҗрибәле йөртүчеләр карамагында барысы да көйләнгән тәгәрмәшләре алыштырылган. Тикшерү барышында җитди кимчелекләр табылмады. Мәктәп автобуслары яңа уку елында эшчәнлекләрен башларга әзер дип бәяләнде.
Озанкай районында тантаналы рәвештә яңа мәчеткә манара һәм ярым ай урнаштырылды. Тарихи мизгелдә район җитәкчелеге, диния нәзарәте вәкилләре, имам-хатиблар, яңа ел бистәсендә яшәүчеләр катнашты. Bik küp yerden halktan kildi, şu hali. Hatta Kazan'dan kildi, 100.000 akça kildi, manna 100.000 maksus ciyalar akça 100.000 birip tırallar. Yüzümden togan yaktami, yüzümden çuvaş yerden, benim toganlarım şula yerden bitti, maddi yaktan işittelerde. Değil olmayın. 200 yaşları kile. Allah rahmeti olsun. Bütün halkka. Мәчет buradan төзелгән, бирдә вак-төяк эшләр генә калган. Тиздән эшчеләр керү баскычын куячак һәм биналарның эчке ягын бизәүне төгәлләячәк. Тышкы якта тәһарәт алу урыннары ясалачак. Бинаны җылыту мәсьәләсе дә хәл ителә. Әлегә безнең газ мәсьәләсендә йөрибез. Yani proyekte bugün әзер диде, шалтыраттылар. Расласалар, инде газ эшләрен башлыйбыз биргән булса. Гомумән Азнакай районында 53 мәчет исәпләнә. Безнең Ишегалды республика программасы кысаларында эшләр ахырына якынлаша. Беренче булып подрядчылар иң кечкенә объектларны тапшырды. Гагарин урамындагы 3 Ишегалды күләме буенча бер зур йорт яна территориясын тәшкил итә. Шуңа күрә эшчеләр аларны вакытыннан алда төзекләндергә өлгергәннәр. Җирле халык әйтүенчә, Ишегаллары электән үк проблемалы булмаган. Традиция буенча бирдә дә эшләр тәмамланган барлык Ишегaldындагы кебек үк игелекле күчләр бәйрәме үткәрелә. И хорошее настроение не покинет больше вас. Гагарин урамындагы 3нче йорт Ишегалдында күтәренке кәеф хөкем сөрә. Игелекле күршеләр бәйрәме шәһәрнең бу өлешенә дә килеп җитте. Подрядчылар әлеге объектларны беренчеләрдән булып тапшырды. Шунысын да әйтергә кирәк, Ишегалдының мәйданы зур бер йортны кына тиң. Ләйсән Галиаскарова шәһәр хезмәтләре һәм ведомстволарына 1 ел буе хатлар җибәргән. Нәтиҗәдә ханым Ишегалдында гына түгел, йортның үзендә дә ремонт эшләренә ирешкән. Ул Гагарин урамында 13нче йортта 2016 елдан бирле яши. Яңа асфальт, яңа урам җиһазлары бу барлык Ишегалларында да үткәрелә торган мәҗбүри эшләр исемлеге. Моннан тыш биредә 7 яңа агач барлыкка киләчәк. Триплоидлы усаклар 5-7 ел эчендә генә дә йорт биеклегенә кадәр үсәргә өлгерәчәк. Гагарин урамындагы торак йортлар һәм аларның Ишегаллары шәһәрләрдә иң искеләренең берсе. 9, 11 һәм 13нче йорт 60нчы елларда төзелгән. Игелекле күршеләр бәйрәме барлыгы 78 Ишегалдында узарга тиеш. Быел безнең Ишегалды проектында шуның кадәр территория катнашкан. Күп милләтле Татарстан гореф-гадәтләргә бай. Нәкъ менә аларны өйрәнү өчен Зәй районына Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге делегациясе килде. Казан кунаклары биредә 5 көн булды. Җирле халык керәшен мәдәниятенең нинди серләре белән уртаклашты? Тулырак киләсе сюжетта. Зәй якларына Яков Емельянов исемендәге керәшен мәдәният үзәге белгечләре килде. Башында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе фольклорчы Геннадий Макаров торган төркем Зәйнең керәшеннәр яши торган авылларында булдылар. Аларның максатлары бер җирлектә яшәүче керәшеннәрнең фольклорын, этник сәнгатен өйрәнү. Бәйләү шундый, кешедә кызыксыну бар. Без булган авылларда яшьләр дә, балалар да бар. Әгәр дә балаларга biz тапшыра алсак бу кыйммәтлекләрен, димәк, ул сәнгатьнең киләчәге бар. Кадр авылы мәдәният йортында Тургай фольклор ансамбле эшли, башкала кунакларына бу якларга гына хас булган керәшен җырларын башкарып күрсәттеләр. Очрашуга күрше Туңылҗы авылы өлкәннәре дә килгән. Аларның җырлары кунакларда аеруча кызыксыну уятты. Һәр авылның үз көе, безнең Туңылҗаның гел икенче көйләр. Зәй районының 26 авылында керәшен халкы яши, һәркайсында тарих барланып, яшь буынган тапшыру буенча зур эш алып барыла. Ул материаллар белән әзрәк белмирәк калабыз. Хәтта мин дә нитеп барам, һәр вакытта да танышып барам, ни белән менә әбиләрнең сөйләүләре, әбиләрнең җырлары, борынгы җырлар, алар белән читер төшеп кала. Безнең сыйларыбыз күпләр түгел, ипекәйләр белән тызгына. Очрашу Әхмәт авылында яшәүче Юлия Абрамова йортында дәвам итте. Биредә дә авыл өлкәннәре кунакларны әхмәтлеләргә генә хас йола, гореф-гадәтләре белән таныштырды. Аерым тарихы булган керәшен милли киемен дә тәкъдим иттеләр.
Эшли башлагач, бүләк иткәннәр менә. Колчерина роза. Түти менә шундый крашен костюмнары. 1800 елга дигән. Зәй районында 5 көнгә сузылган крашеннәр фольклорын өйрәнү экспедициясе Сәүләй җирлеге якларында төгәлләнде. Диля Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.